Хәйрлеки Шентер каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Алгы сызыкка автомобиль. Biz barımızda birden bir семья белән служить итәбез. Таҗик милли мәдәни оешмасы хәрбиләргә гуманитар ярдәм җибәрә. Һәр йортка зәңгәр ягулык. Түбән Каманың бакчачылык ширкәтендәге участок хуҗалары газлаштыру программасында катнаша. Алар гражданнарның иминлеген тәэмин итәләр. Милли гвардия гаскәрләренең федераль хезмәте 10 еллыгын билгеләп үтә. Балалары мәктәпкә укырга керүче ата-аналар өчен мәгълүмат. Түбән Камада 1нче сыйныфка гаризалар кабул итү башлана. Иртәгә 1нче дәрес Түбән Кама мәчетендә намаз уку курслары башлана. Газ горелкалары, гигиена чаралары, эчке киемнәр, Түбән Каманың Таҗик милли мәдәни оешмасы хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыйганнар. Исемлек ир-егетләрнең теләк тәкъдимнәре буенча төзелгән посылкаларны УАЗ автомобилендә алып барачаклар. Машинада алгы сызыкка бүләк, аны бүген ялга кайткан хәрбигә тапшырдылар. Чикаго позывнойлы хәрби бүген Түбән Камага җаваплы йөкләмә буенча махсус кайткан хезмәттәшләре өчен автомобиль һәм посылкалар алырга. Гуманитар йөкне ир-егетләр сорау буенча Таҗик җәмгыяте вәкилләре туплаган. Төрле нациялар, менә үзем мин Башкортстаннан, Аллага шөкер, Татарстанга килдек бит инде, һәм дә анда татарлар, шулай ук таҗиклар служить итә. Без барыбыз да бердән бер семья белән служить итәбез. Безнең вера аерылмаянда православныйлар, мусульманнар, без барыбыз да бер Алла Тәгалә астында яшибез. Бер-беребезне обижайтмыйбыз, естественно, дигән бик хәерле служить итәбез, Аллага шөкер инде. Туган як җылысын тыю, көч һәм ышаныч өсти дип хис кичерешләре белән уртаклашты ялга кайткан солдат. Хезмәт иткән часть командованиесеннән Таҗик җәмгыяте рәисенә рәхмәт хаты тапшырды. Огромное вам спасибо. От командования вам благодарственное письмо. Ладно, спасибо большое. Түбән Каманың Таҗик җәмгыяте солдатларга һәм Донбасста яшәүчеләргә махсус операция башыннан бирле булышалар. Барлыгы 2,5 миллион сумга якын гуманитар ярдәм җибәргәннәр. Бу юлы посылкалар белән бергә УАЗ автомобилендә тапшырдылар. Хәрби хезмәт иткән урынына шуның белән кайтачак. Мичуринец бакчачылык ширкәтендәге участок хуҗалары газлаштыру программасында катнаша. 80 гаилә үй туйларын зәңгәр ягулык белән каршы ала. 11 километрдан артык озынлыктагы газ үткәргеч кыска вакыт эчендә салынган. Төзелеш 2025 елда башланган һәм хәзер күпчелек йортларга газ китерелеп, 30лап йорт тоташтырылган. Калганнары шушы көннәрдә зәңгәр ягулык алачак. Россиядә 2021 елда эшли башлап киңәйтелгән газлаштыру программасы бакча ширкәтләрен дә үз иченә алды. Түбән Кама Татарстанда әлеге программаны бакча ширкәтләрендә гамәлгә ашыручы районнарның берсе булды. Газ җибәрү тантанасының кульминациясе факелны символик рәвештә кабызу. Бу Мичуринец халкы өчен уңайлылыкның яңа этабын билгеләде. Түбән Камада машина йөртүчеләргә парковка кагыйдәләрен бозган өчен штрафлар килә. Административ техник инспекция хезмәткәрләре Түбән Кама ишегалларында рейдлар үткәрүне ешайтты. Яз җитү белән чәчәк түтәлләренә машина кую мәсьәләсе кискенләште. Газоннарга кергәндә тәгәрмәчтән тирән эз кала, ә чыкканда җәяүләр сукмагы буенча пычрак тарата. Хукук бузучыларны теркәгәннән соң белгечләр автомобильләрнең хуҗаларын билгеләү өчен ГАИга запрос җибәрә. Аннары материаллар штраф салу өчен административ комиссияга тапшырыла. Аның күләме 2,5 сумнан 3,5 кадәр. Түбән Камада 1нче сыйныфка гаризалар кабул итү башлана. Ул 2 этапта узачак. 30 июньгә кадәр документларны мәктәпкә беркетелгән территориядә яшәүче гаиләләрдән, шулай ук әлеге мәктәптә олы балалары укучылардан кабул итәчәкләр. 6 июльдән буш урыннар булган очракта теләгән һәркем гариза бирә ала. Документларны сайлаган мәктәптә шәхсән үзегез дә дәүләт хезмәтләре порталы аша да тапшырырга мөмкин.
Гариза бирү өчен түбәндәге документлар кирәк булачак. Ата-ананың берсенең паспорты, баланың туу турындагы таныклыгы, яшәү һәм булу урыны буенча теркәлүне раслаучы документ. Әгәр дә бар икән, ташламаларны раслый торган документлар һәм психология, медицина, педагогика комиссиясе бәйләмәсе дә кирәк булачак. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8917 93 73 077. 27 мартта Милли гвардия гаскәрләренең федераль хезмәте оешуының 10 еллыгы билгеләп үтелә. Алар җәмәгать тәртибен саклау, гражданнар иминлеген һәм дәүләт мәнфәгатьләрен яклауда мөһим роль уйный. Үз эшчәнлекләре барышында террорчылык һәм экстремизмга каршы көрәш, корал әйләнешен контрольдә тоту, төрле объектларны саклау кебек катлаулы бурычларны уңышлы башкаралар. Шуны да аерып әйтергә кирәк, махсус хәрби операция зонасында тыныч халыкны һәм дәүләт мәнфәгатьләрен яклауда актив катнашалар. Түбән Камада Росгвардия көчләре 3000-нан артык объектта тәртипне контрольдә тота. Ведомстводан тыш сак хезмәте аерым алганда иң зур бүлекчәләрнең берсе булып тора. Аның хезмәткәрләре гражданнар һәм оешмалар милкен саклый, мөһим объектларның хәвефлеген тәэмин итә. Республика буенча тоткарлау төркемнәре тәүлек әйләнәсе эшчәнлек алып бара. Узган ел Росгвардия экипажлары эчке эшләр органнарының дежур частьлары кушуы буенча һәм саклана торган объектлардан килгән хәбәрләргә 3000-нан артык чыккан. Нәтиҗәдә 48 административ хокук бозу һәм 18 җинаять эше туктатылган. Түбән Камаларны язгы ярминкәләргә чакыралар. 28 мартта Магнит сәүдә үзәге янында, Южный урамындагы 7-нче йорт каршындагы мәйданчыкта Ютазы һәм башка районнардан килгән фермерлар үз продукцияларын тәкъдим итәчәк. Сыйфатлы азык-төлек, отышлы бәяләр, бәйрәм программасы вәгъдә итә оештыручылар. Сату һәр шимбә 8-дән көндезге 1-гә кадәр эшли. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре Түбән Каманың Комета базарында һәм Кама аланында да оештырыла. 5 дәрес эчендә намаз укырга өйрәтәләр. Шәһәрнең Үзәк мәчетендә ир-ат һәм хатын-кызлар өчен махсус курслар башлана. Беренче дәрес 28 мартка билгеләнгән. Укулар һәр шимбә көн үткәреләчәк. Әгәр сез билгеле бер сәбәпләр аркасында беренче дәрескә килә алмасагыз, икенче атнада да төркемгә кушылырга була. Әйтергә кирәк, укулар иртәнге 9-дан көндезге 12-гә кадәр дәвам итә. Исламда беренче адымнар ясаучылар өчен уку әсбаплары әзерләнгән. Яңалыклардан соң Рамазан мизгелләре тапшыруның яңа чыгарылышы эфирга чыга. Ул ураза гаетенә багышлана. 1 ай буе дин тотучылар ашау-ичүдән, шулай ук начар уйлардан тыелып, күбрәк саваплы гамәлләр кылырга тырыштылар. Гает уңайыннан бәйрәм чаралары Үзәк мәчеттә узды. Җәмәгать белән намаз укуда урамда оештырылды. Бу хакта яңалыклардан соң карагыз, программа Җәмигъ мәчете ярдәме белән әзерләнә. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Макс төркеменә дә рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле яллар сезгә.